Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студия Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Бүген Татарстан матбугаты көнендә Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин масса күләм мәгълүмат чаралары җитәкчеләре белән очрашты. Җаваплы карыйм мин бу очрашуга. Сыйфат, эчтәлек һәм кадрлар турында. Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Бер тамчы суга тилмереп. Майдан сентябрьгә кадәр су булмый краннарда. Ни өчен Биектау районы халкы һәр җәй сайын шушы проблема белән очраша. Мәсьәләне турыдан-туры Руслан Хусаинов өйрәнде. Төзекләндерәсе ишек алларын һәм паркларны сайлау өчен 2 атна вакыт калды. Кытны мәсьәләнендә эштән кайтканда нәкъ шул урыннарны урап узасың, һәм ул безнең өчен бик ерак. Мәсәлән, Ноксинский паркны ясасалар уңай булыр иде. Тавыш бирүнең нинди юллары бар? Бу хакта Инзилә Хөсәенова. Бассейннан чемпион булып чыктылар. Казанның Синтез командасы су тубы буенча 2нче ел рәттән Россия чемпионы исемен яулады. Ярыш сезоны дәвамында бер генә уенда да оттырмадылар. Марат Закиров җитәкчелегендәге коллектив лаеклы рәвештә алтын медальләргә лаек булды. Финалда Казан спортчылары 2 уенда да Мәскәү Динамосын җиңә. Узган сезонда пандемия сәбәпле ярышлар тукталгач, Синтез клубы вакытыннан алда җиңүче дип игълан ителгән иде. Быел казанлылар даими чемпионат һәм плей-офф нәтиҗәләре буенча беренчелеккә чыкты. Бу җиңү Синтез командасы тарихында 3нче зурыңыш, котлауларга без дә кушылабыз. Казан зур халыкара форум уздырга әзерләнә. Иртәгә башлады Валдай клубының Үзәк Азия конференциясе ачылачак. Безгә 16 илдән 60 белгечнең килүе көтелә. Алар сәясәт, икътисад, социология өлкәсендә фикер алышачак. Әлеге клуб 17 ел элек барлыкка килгән иде. Ул дөньядагы мөһим, кискен торган мәсьәләләр турында сөйләшү, фикер алышу мәйданына үрелде. Анда ел сайын Владимир Путин да катнаша. Казанда Валдайлылар очрашуына әзерлек турында Гөлнас Сайфетдинова. Халыкара фикер алышу мәйданы 2004 елда оешкан. Беренче утырышлары Новгород өлкәсендә Валдай күле янәшәсендә уза. Исеме дә шуннан. Быелгы Үзәк Азия конференциясе республиканың милли китапханәсе бинасында узачак. Хәзер монда соңгы әзерлек эшләре бара. 2007 елда Казан Валдай клубы катнашучыларын бер кабул иткән иде инде. 17 ел дәвамында беренче очрашулардан алып, клуб утырышларында 71 илдән меңләгән белгеч катнашкан. Ил башлыклары танылган галимнәр. Владимир Путин да клубның еллык утырышларында даими кунак. Сложившиеся традиции на этой площадке мы стараемся отложить в сторону текущие политические проблемы, даже дипломатические дискуссии, и стремимся, как правило, порассуждать, что называется, в долгую, в историческом, культурном, философском контексте, заглянуть в будущее, очертить его контуры. Казандагы очрашуга 16 илдән 60 экспертның килүе көтелә. Чыгышларны залда да онлайнда тыңлап булачак. 2 көнгә 4 сессия, ачык дискуссия билгеләнгән. Тема Россия һәм Үзәк Азия мәсьәләләре. Россия һәм Үзәк Азия ничек пандемия кичерү турында фикер алышу булыр һәм инде бүтән темаларда булачак дип көтәбез. Беренче сессия эшендә Рустам Нургалиевичның катнашуы да планлаштырылган. Валдай клубы матбугат хезмәте җитәкчесе Казанның очраклы рәвештә сайланмавын әйтә. Идел буе Урал, Көнбатыш Сибир тарихи һәм икътисади яктан Үзәк Азия өчен ачык төбәкләр. Без пандемия елында нәкъ менә Татарстан табибларының вируска каршы көрәштә ярдәм итү өчен Казакъстанга һәм Үзбәкстанга баруларын беләбез. Озак вакыт экспертлар дәрәҗәсендә Үзәк Азия төбәкләренә тиешле игътибар бирелмәгән иде. Конференциянең ачылышын сессияны клубның сайтында карап булачак. Быел оештыручылар утырышның форматын берникадәр үзгәртә. Ябылу тантанасы урынына җанлы әңгәмә булачак. Анда һәр катнашучы үз фикерен җиткерә ала. Гөлнас Сайфетдинова, Рамзел Гарипов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстан матбугаты көне бәйрәм уңайыннан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республиканың газет, журнал, масса күләм мәгълүмат чаралары җитәкчеләре белән очрашты. Бүгенге интернет заманында журналистикага куелган иң төп шарт дөреслекне җиткерү ди парламент рәисе. Казанда булган фаҗига турында язганда да ялганны чыннан аерырга нәкъ менә профессионаллар булышты ди ул. Бүген Татарстанда 786 мәгълүмат чарасы теркәлгән, сон ягыннан Россиядә беренчеләрдән. Сыйфатны яхшырту буенча нинди юнәлештә эшлисе бар? Мөхәррирләр фикерен Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Бүген каләм ияләрен әнә шулай сәламлый торган көн. Фәрит Мөхәммәтшин традиция буенча ел сайын алар белән очрашып, матбугатның бүгенгесе һәм киләчәге турында сөйләшәләр. Бу профессиядә күп кеше республикада хезмәт итә, күп еллар инде хәзер бергәләп менә шушындый сообщество дип әйтәбез. Республикада бик ярдәм итә үзебезнең хезмәтебездә, эшебездә, көндәлектә дә, киләчәктә дә. Менә шуңар бик
жауаплы карыйм мен бу очрашууга. Республика өчен иң кыйын көннәрдә журналистлар алгы сафта эшләде диде дәүләт советы рәисе. Бу вакыйгаларда журналистларның осталыгы да, оперативлыгы да, сыйфатлы эше дә сынала. Иң мөһиме дөреслекне җиткерү. Бүгін Татарстанда 800-гә якын матбугат чарасы эшли. Вакытлы матбугатны тарату мәсьәләсе актуаль. Газет киосклары аз, аренда хакы зур. Сейчас разрабатывается дорожная карта поддержки развития систем распространения книжной и печатной продукции. Я думаю, мои коллеги, депутаты Государственного совета, представляющие эту сферу медийную, подключатся активно к этому вопросу, и, возможно, зародится законодательная инициатива, по которой мы постараемся эту ситуацию поправить через налоговую поддержку. Матбугат көнендә күтәрелүче тагын бер тема – сыйфат мәсьәләсе. Камиллектә монда шикләр юк. Үзгәргә кирәк, әлбәттә. Яңа чараларны, яңа формаларына китереп, менә шул сүзне, шул телевизион тапшыруны, радио тапшыруны җиткерергә кирәк. Информация белән генә эшләп булмый, аңлатырга кирәк кешегә. Каян килгән бу, кайда барачак һәм нәрсә булачак. Менә монысы инде авыррак, монда эшләргә кирәк. Мөхәррирләр кадрлар мәсьәләсе дә актуаль дип саный. Минем менә соңгы көннәрдә башым авыртып бери, кадрлар юк. Безнең кадрлар дигәндә журналистлар гына күз алдында тотылмый. Журналистика өлкәсендә эшләүче реклама табучылар да, маркетологлар да, хәтта версальщиклар, дизайнерлар да бүгенге көндә кытлык кичерәбез. Шуңа күрә алырга һәм алар менә мәктәп скамиясеннән ук алып үстерергә һәм тәрбияләргә кирәк. Безгә бүгенге көндә шушы юнәлештә активлык җитми. Журналистка һәр яклап камилләшү өчен яңа белемнәр дә кирәк. Тәҗрибә туплауда комачауламый. Бүген дәүләт сайтында Фәрит Мөхәммәтшин белән очрашканнан соң каләм ияләре «Вечерняя Москва» газеты редакторыннан мастер-класс алды. Газет чыгару, мәкаләләр эшләлеге турында бергәләп фикерләшәләр. Это не мной установленный факт, это правда, и это не хорошо, не плохо, это так. Александр Куприянов үзенең күп еллык тәҗрибәсе белән уртаклашты. Ул совет чоры журналисты, хәзер дә популяр булып калу серләрен белә. Конкурентлыкта бары тик авторның үз йөзе, язу осталыгы һәм аңа карата ышаныч булса гына өстен чыгып була ди. Не было журналистов, вдруг все стали журналистами. Хәзер һәркем журналист, һәр кеше нәрсә тели шуны яза. Бары тик дөреслек һәм кабатланмас мәгълүмат белән генә ышаныч яулап була. Һәр язылган әйтелгән сүз өчен журналист үзе җаваплы. Аның һөнәри осталыгы бүген мәгълүмат дөньясында иң кирәклесен табарга ярдәм итә. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Журналистларны матбугат көне белән президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сәфәров тә котлады. Югары һөнәри осталыкка ия булган һәм үз хезмәтенә тугры калган матбугат вәкилләре һәр вакыт республиканың социаль-икътисади үсешендә, тарихи мәдәни мирасының күп төрлелеген саклауда, ватанпәрвәрлекне, гражданлыкны, җәмгыятьнең үз аңын ныгытуда Татарстанның ышанычлы терәге булды һәм булып тора дип ассызыклады ул. Хезмәттәшләрен бәйрәм белән Татарстан журналистлары берлеге рәисе Илшат Әминов та тәбрикли. Без бу көнне гадәттә эш урынында билгеләп үтәбез. Инде пандемия ишигенә тормыш үз җаена кайта дип уйлаган идек. Әмма хәбәрчеләргә ашыгыч хезмәтләр белән бергә Казанның 175-нче гимназиясе янында эшләргә туры килде. Алар бу фаҗига турында күз яшьләре аша сөйләде. Зур кайгыны үз йөрәкләре аша үткәрде. Журналистлар мондый хәлләр кабатланмасын өчен күпне эшли ала. Мин бу фаҗиганы яктырткан Татарстан журналистларына әхлак нормаларын һәм һөнәргә тугрылыкларын саклаганнары өчен зур рәхмәтле. Сезгә сәламәтлек телим. Ялганны дөреслектән, хакыйкатьне, яла ягудан һәм мизгелне мәңгелек әйберләрдән аера белегез ди Илшат Әминов. Башка темалар белән дәвам итәбез. Казанда трамвайлар бәрелешкәннән соң тикшерү комитеты хезмәт урынында куркынычсызлык таләпләрен үтәмәү маddәсе буенча җинаять эше кузгатты. Искегә төшерәбез, авария бу дүшәмбедә Сибир трактында килеп чыккан иде. Ике трамвайның йөртүчеләре һәм кондукторлары тән җәрәхәтләр алды. Табиблар 6 сәгать операция ясап, арттан барган трамвай йөртүчесенең аягын саклап калырга тырышса да, соңыннан аны ампутацияләргә туры килгән. Хәзер әлеге авария буенча тикшерү эшләре бара. По предварительным данным, столкновение произошло в результате того, что... Беренчел фаразлар буенча трамвай йөртүче тиешле араны сакламаганга күрә үзеннән алда барган трамвайга килеп бәрелгән. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов фаҗига булган 175-нче гимназиядә ремонт вакытында бассейн төзү тәкъдимен җиткергән, мәктәпне төзекләндерү эшләрен яңа уку елы башланганчы тәмамларга тиешләр. Гимназиядәге фаҗигада яраланучылар һәм һәлак булганнарның якыннары өчен акча җыю төгәлләнә, исәп счетына 72 миллион сум күчерелгән. Ул укучыларны һәм укытучыларны шифаханәләргә җибәрү һәм аларның җәйге ялын оештыруга тотылачак. Казан Кремлендә бүген һөҗүм итүчене социаль челтәрләрдә герой буларак тасвирларга кирәк дип тагын бер кат искәрттеләр. Кызганычка каршы, шул җинаятьчене көн саен беренче планга чыгару интернетта һәм хәтта масса күләм мәгълүмат чараларында да иң куркыныч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин.
һәм инде аудиторияның кайбер өлешендә лайлык уята, һәм инде иң куркынычы нәрсә монда ул шундый гамәлләр кылуга кемнедер мәҗбүр итәргә дә мөмкин. Казандагы фаҗигадан соң психологлар катнашындагы туры эфирлар дәвам итә. Курку, шумлану хисләреннән һәм эчке киеренкелектән ничек котылырга медицина фәннәре кандидаты психолог Хасай Алиев шуның алымнарын аңлатты. Стресстан чыгарга ярдәм иткән кайбер күнегүләрне дә күрсәтте. Мәскәүдәге балаларны стресстан саклау үзәгенең махсуслашкан программалар директоры Алексей Захаров әйткәнчә, бу күнегүләрне әти-әниләр яки яшьтәшләр белән бергә ясау файдалы. Психологлар катнашындагы 5 туры эфир үткәрелгән инде. Тагын 2се булырга тиеш. Теләгән һәркем аларны Татарстан хөкүмәте сайтында һәм президентның матбугат хезмәте YouTube каналында карый ала. Кайнар линия телефон номеры экранда. Юынып та булмый, ашарга пешерергә дә су җитми, бакчада яшелчәләр корый башлады. Безнең редакциягә бер үк вакытта Биектау һәм Чирмешән районнарында яшәүчеләр шундый борчу белән мөрәҗәгать итте. Алар күп еллар буе хәл ителмәгән мәсьәләне чишүне сорый. Су краннары бары тик төн җиткәч кенә тамчылый башлый диләр. Ни өчен су каланчасы эшләп торуга да карамастан су өйләргә килми соң. 1000нан артык кеше яшәүче Пановка авылында Руслан Хөснетдинов булып кайтты. Марсель Нуриев Пановка авылында хатыны 2 кызы белән яши. Май җитүгә өйгә су килми башлый. Төннәрен аны тамчылап җыярга мәҗбүрләр. Мин эштәм төнлә, нәши сменада. Хатын торып, төнлә торып, агызы алды. Ә башка су юк. Пермәкидә дә шундый ук хәл. Ике авыл халкы түзәр чамалары калмагач, су каланчасы янына җыелды. Ул Пановка һәм Пермәки өчен уртак. Халык белдерүенчә, каланча нибары 30 йортка исәпләнгән. Аны урнаштырган вакытта биредә шуның кадәр гаилә була. Хәзер исә 1000нан артык йортлар күбәйгән саен суның басымы кими. Су каланчасын берничә дистә еллар элек төзиләр. Хәзер андагы агачлар инде аның кадәр буйга җиткән. Территорияга килгәндә менә шушындый чүп-чарлар белән уратылып алынган. Насос үзе исә бөтенләй эшрәүк башлаган. Су каланчасы тиешенчә уратып алынмаган берәүләр бирегә теләсә кем кереп, аның насосына зыян китергә мөмкин дип курка. Икенчеләр хайваннарыбыз бер тамчы суга тилмерә дип кайгыра. 2012 года алган инде бу өйне, шуннан бери су рәтләп килгәне юк инде безгә. Суны сатып алабыз инде ашарга пешерергә. Яшь гаиләләр исә балаларына мәктәпкә кияргә чиста күлмәк, шалбар әзерли алмый. Төнлә сәгать эшләрдә әз генә тутырабыз бутылкаларны, шешәләрне, прям кулларны гына жуарга җитә. Безнең иҗат төркеме халык белән аралашкан вакытта торак пунктларны су белән тәэмин итү өчен җаваплы булган Кыркашык шелтәре оешмасы баш инженеры Нургали Хафизов килде. Ул тиздән су барлык йортларга да яхшы басым белән киләчәк дип ышандыра. Бүгенге көндә монда тора 16-10-80 дигән насос, biz куябыз 6-16-110 дигәнне. Пановка халкы бу атнаны ала инде, обязательно. Пермеки икенче атнага кала инде, потому что җитә алмыйм мин. Биектау районы башкарма комитетында да бу проблема махсус контрольдә булачак дип белдерделәр. Су каланчасы территориясендә тәртипкә китерәчәкләр. Бүгенге көндә безнең планнар бар. Сельсовет аша без согласованиега җибәрдек. Согласование кайткач, без быелны шул җәй булыр инде. Җәй эчендә шул эшләрне эшләп бетергә тырышабыз. Биектау авылы җирлеге башлыгы әлеге мәсьәләне үзара салым акчасына да хәл итеп була иде ди, әмма халык аны җыюны кирәк тапмаган. Җирле салым буенча җыюлар безнең былтыр октябрь айларында булды. Ул вакытларда көскән иде. Абиләр яздык, әлеп куйдык. Пановка авылы даже референдумга да килмәделәр. Алар игнорировать иттеләр. Бу атнада Пановка һәм Пермәки авылларына су килерме? Әлеге мәсьәләне без контрольдә тотачакбыз. Биектау районыннан Руслан Хөснетдинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда сугбай этләр тешләп хастаханәләргә мөрәҗәгать итүчеләр саны арта. Соңгы 3 айда 1200 кеше. Бу узган ел белән чагыштырганда 15%-ка күбрәк дигән сүз. Халык контроле системасында этләргә зарланып язучылар яшәгән. Бүген Фәрит Мөхәммәшин мөхәррирләр белән очрашуда республика буенча приютлар төзү өчен 2 миллиард сум акча кирәк диде. Финанс мәсьәләләрен хәл итү өчен федераль үзәккә мөрәҗәгать итәргә планлаштыралар. Мы будем обращаться в федеральный центр, чтобы финансово это как-то сопоставимо разделить на финансовую часть федерального центра и регионов Российской Федерации. Я попросил заместителя председателя парламента Марата Готовича Ахметова взяться за эту проблему. Рабочая группа приступила к работе.
Бу мәсьәлә президентның шәхси контролендә диде Фәрит Мөхәммәтшин. Республикада бу атнада тагын берничә очрак теркәлә. Яшел Үзән районының Нурлат авылында хуҗасы этләр 200 каз бәбкәсен буганнар. Хуҗалыкка 80 мең сумлык зыян килә. Бүген безнең редакциягә Арча районының Шурабаш авылында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар җибәргән кадрлардан күренгәнчә урман читендә эт үләксәләре салынган капчыклар яталарны утилләштермәгәннәр булып чыга. Татарстанда 2022 елда төзекләндереләчәк ишек аллары парклар өчен тавыш биргә була. Теләге булган һәркем үзенә ошаган урыннар өчен дәүләт хезмәтләре порталына кереп тавыш калдыра ала. 45 районда 201 майдан сайлап алынган. Иң күп тавыш җыйган иҗтимагый урыннар уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру федераль программасы буенча төзекләндереләчәк. У нас проходит опрос по благоустройству территории Казани, набережных, скверов, парков, улиц. Не хотите проголосовать? Эльвира Хафизова эш буенча күп функцияле үзәккә килә һәм төзекләндереләчәк ишек аллары өчен тавыш биреп булуын белеп ала. Мин Ноксинский паркны сайладым, чөнки кешегә табигатькә якынрак булу бик мөһим сорау дип саныйм. Без үзебез авылдан килгән кешеләр һәм үзеңнең җирең булу, яныңда агачлар, үсү, чәчәкләр, ул бик һәрбер авыл кешесе өчен күбрәктер инде дә мөһимрәк. Тавышны онлайн рәвештә 30 майга кадәр биреп була. Сез моны дәүләт хезмәтләре порталында һәм Татарстанның хезмәтләр күрсәтү мобиль кушымтасында эшли аласыз. Порталда сораштыру дигән бүлек бар. Шунда кереп, үзегезгә кирәк урынны сайлыйсыз һәм тавыш калдырасыз. Әгәр сайт аша булмый икән, күп функцияле үзәкләрдә волонтерлар ярдәм итәчәк. Кешеләр күбрәк тавыш бирә набережныйлар өчен һәм парклар өчен. Тавыш бирү өчен 45 районда 201 мәйдан билгеләнгән. Мәсәлән, Казанда Совет, Көньяк, Дәрвишләр һәм Вахитов районнарындагы күп функцияле үзәкләргә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Хорошо, что каждый человек может высказать свое мнение. Казанда һәм Татарстан районнарында төзекләндерү эшләрен уздыруга карата үз фикеребезне белдерә алу куандыра. Возможность хорошая, если она еще и сработает. Әгәр чыннан да мин сайлаган парк исемлеккә керсә, бик яхшы булыр иде, чөнки мин яшәгән җирдә ял итү урыннары бик аз. Иң күп тавыш җыйган җәмәгать урыннары һәр районда. Уңайлы шәһәр мөхите формалаштыру федераль программасы буенча төзекләндереләчәк. Инзилә Хусаинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Комлы Кавалда җирне законсыз биргән өчен хәзер эш ачылган. Сатып алучыларның кайсысы хәзер участоксыз һәм йортсыз калырга мөмкин соң? Бу хакта тулылык Реальное время интернет сайтында карагыз. Татарстанда Собаны туйларының кайчан үтәчәге дә билгеле булды. Рөстәм Миннеханов имзалаган указ нигезендә татар халкының милли бәйрәме авылларда һәм район үзәкләрендә 12-13 июнь көннәрендә, Ярчаллыда 19 узачак, Казанда исә Сабан туе 26 июньгә билгеләнгән. Указда бәйрәмдә барлык саклык чаралары үтәлергә тиеш диелгән. Бу шимбәдә исә Лоиш районының Русско-Никольская авылында караван узачак, анда 100дән артык коллектив киләчәк. Рус фольклоры бәйрәме узган ел пандемия сәбәпле онлайн үткәрелгән иде. Бу юлы гадәттәгечә узачак. Кунаклар өчен Казаннан бушлай автобусларда йөрәячәк. Алар Җиңү проспекты метро станциясе янына китә. Бүген Рөстәм Миннехановка мәгариф системасын төзелеш өлкәсен яңарту һәм балаларның җәйге ялын оештыру проектларын тәкъдим иттеләр. Президент цифрлаштыру буенча өстенлекле проектларны карау буенча комиссия утырышында катнашты. Рөстәм Миннеханов белдергәнчә, цифрлаштыру 2030 елга кадәр ил үсешендәге иң әһәмиятле 5 максатның берсе булып тора. Главная задача цифровизации – улучшить качество жизни граждан, упростить их жизнь, повысить эффективность работы власти. Вот эту линию надо всегда держать. У некоторых появляется желание все время какие-то новые программы разрабатывать, которые никому не нужны и от которых ничего не меняется. Вот у нас такой цели нет. Казанда пилотсыз метро барлыкка киләчәк. Рөстәм Миннеханов шәһәр транспортын заманчалаштыру турында Трансмаш холдинг җәмгыятенең стратегик сессиясендә сөйләде. Бу оешма белән беренче ел гына хезмәттәшлек итмибез. Алар ышанычлы ди президент. Шулай ук хезмәттәшлекне дәвам итү өчен Иннополис шәһәрендәге үсеш мөмкинлекләре турында сөйләде. Узган ел бирдә Трансмаш холдингның 250 хезмәткәре тәҗрибәдә туплаган сессия дәвам итә. Иннополис университетында үзебезнең һәм чит ил катнашучыларының белемнәре белән уртаклашачак. Трансмаш холдинг обладает большими компетенциями в области создания современных поездов метро, электропоездов и трамваев. Мы связываем большие ожидания с успешной реализацией нашего совместного проекта по беспилотному движению поездов метрополитена в городе Казани.
Рустам Миннаханов бүгін Харби сәнәгать комиссиясы коллегиясы әгзасы Вячеслав Шпорт белән очрашты. Хезмәттәшлек мәсьәләләре оборона сәнәгате комплексына эшләүче Татарстан предприятиеләренең үсеш мөмкинлекләре турында фикер алыштылар. Бүгін Рустам Миннаханов хөкүмәт йортында Россияның студентлар спорты клублары ассоциациясы рәисе Елена Исинбаева белән дә очрашты. Ул Казанга студентларның спорт фестиваленә килде. Әлеге чара 2000 егет кыз катнашында үтә. Президент белән очрашуда студент спорты менеджерларының белемен арттыру, Казанда спорт фестивальләре уздыру турында да сөйләштеләр. Бу проектларны бергәләп тормышка ашырга телиләр. Казанда Бүтән Россия студентлар уеннары фестивале ярышлары башланды. Бүген ихтыяры көчләре аеруча нык булган спортчылар көчен ачты. Казанның Барысы канатлары баскетбол командасы Ульяновскидагы көндәшләре белән очраша. Спортчыларның физик мөмкинлекләре чикле булса да, бу аларда җиңү яулау өчен киртә түгел. Тулырак Руслан Хөснетдинов. Казанның Барыс канатлары командасы Ульяновск баскетболчылары белән көч сынаша. Динар Камалиев 12 ел дәвамында Барыс канатлары өчен уйный. Узган көч чемпионат вакытында аның хәле начарайган, бөереннән таш алалар, әмма авыру аның көчле рухын сындырмаган. Дәвамлы тырышлык булса сәләттә килер дип уйлыйм. Без һәр кешегә ачык йөз килсеннәр, уйнап карасыннар. Виктор Крайнов беркемнең дә мөмкинлеге шикле булмавына моннан 10 ел элек инанган. Ул үзе яшәгән Тукай районыннан Казанга экскурсиягә килә һәм Барыс канатлары командасы уенчылары белән таныша. Показывать, как играла. Шул вакытта Барыс канатлары командасы ничек уйнаганын күрсәтергә алып бардылар. Мин аларның тырышлыкларына шок катып кайттым. Үзем дә спортка тартылдым. Айрат Хидиятуллин кичкенәдән баскетбол белән дус моңарчы хәвәскәрләр командасында булган, әмма 3 ел элек уен вакытында таеп егылып аягын имгәтә, әмма яраткан спорт төрен ташламаган. Было непривычно то, что ты сталкиваешься с коляской. Арбага ияләшү җиңел булмады, әмма тырышлык һәм үҗәтлек аркасында мин моңа ирештем. Хәзер егетләр минем гаиләм кебек якын. Россия чемпионатында Барыс канатлары ирешкән уңышлары шактый, беренче, икенче урыннарны күп тапкыр яулыйлар. Иң мөһиме аларга ярдәм итүчеләр күп. Самое затратное здесь. Спорт җиһазлары шактый кыйммәт. Баскетбол уйный торган коляска гына 600-700 мең сум тора. Запас чәчләренең дә бәясе зур. Ярты елга безгә миллион сумнан артык акча кирәк. Татарстан президенты Таиф оешмасы ярдәм итә. Бүген фестивальнең беренче көнендә волейбол, шахмат, футбол ярышлары да үтте. Спорт уеннары тагын 2 көн барачак. Җиңүчеләрне 22 майда игълан итәләр. Руслан Хөснетдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген хөкүмәт йортында Татспиртпром җәмгыятенең директорлар советы утырышы узды. Анда премьер-министр Алексей Песошин катнашты. Компаниянең финанс хисабы һәм эшчәнлеге турында фикер алыштылар. Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте үз кулланучылары өчен Инфогаз РТ дип аталган яңа мобиль кушымта эшләтеп җибәргән. Хәзер счетчик күрсәткечләрен телефон аша җибәреп һәм газ өчен шуннан да түләргә була. Яңа мөмкинлекләр турында киләсе сюжетта. Хәерле көн. Показания бирер өчен безнең бар мобильный кушымта Инфогаз РТ. Анда була кертергә показания счетчика, түләргә дә ярый. Кулланылган газ күрсәтелгән техник хезмәтләр өчен түләргә счетчик күрсәткечләрен телефон аша гына җибәрергә мөмкин. Хәзер буларны Газпром Трансгаз Казан офисларына килмичә дә эшләп була. Моның өчен телефонга Инфогаз РТ кушымтасын урнаштырырга кирәк. Бу кушымта бик уңайлы. Дистанцион рәвештә показанияләрне бирергә була. Эштә укуда булганда килеп йөрәсе юк офиска. Помогает многим. Бик күп кешеләргә вакытны янга калдырырга ярдәм итә. Мәгълүмат җибәрергә дә уңайлы булыр дип уйлыйм. Уңайлы кушымта Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте тәкъдиме буенча эшләнгән. Удаленные информационные сервисы – это сегодня вызов времени. Читтән торып эшли торган мәгълүмати сервислар ул замана таләбе. Газпром Трансгаз Казан җәмгыяте бу юнәлештә үсешне дәвам итә. Хәзер Google Play платформаларында, Android һәм App Store'дагы шәхси кабинет мөмкинлекләре белән бер рәттән Infogaz РТ мобиль кушымтасын урнаштырырга мөмкин. Уңай булсын өчен пуш мәгълүмат җиткерү чыганагы да бар. Аның аша газ приборларының тикшерү вакыты чыгу, исәп-хисап мәгълүматы бирелә. Клиентлар белән эшләү һәм цифрлы үсеш безнең җәмгыятьнең уңышлы эш нигезе. Татарстанлылар хәзер әлеге уңай кушымтадан бик теләп файдалана. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы. Дәүләт думасына сайлау алдыннан Бердәм Россия праймеризында катнашучылар саны 5 елда 2 тапкырга арткан. Бу хакта бүген партиянең Генераль советы президиумы утырышында хәбәр иттеләр. Аны Генераль совет сәрхатибе Андрей Турчак уздырды. Очрашуда Фәрит Мөхәммәтшин онлайн катнашты. Ил буенча праймеризда катнашырга 5000гә якын кеше теркәлгән. Татарстанда 96 кеше, аларның 3тән берне әле 35 яшь тулмаган. Алдан тавыш бирү 24 майда башлана, нәтиҗәләрен 1 июньдә ясаячаклар.
КамАЗ мастер командасынан Ефек юлы ралли марафонында 7 экипаж катнашачак. Бу хакта бүген Мәскәүдә оештырылган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Маршрут Россия, Монголия аша уза. Узышчыларга комлыклар, чокырлар, куе урманнар аша да үтәргә туры киләчәк. 11-нче мәртәбә оештырылучы Ефек юлы узышлары 1 июльдә Омскида башлана. Халыкара ярышның финишы 11 июльгә Монголия башкаласы Улан-Баторга билгеләнгән. Узыш трассасының озынлыгы 5000 чакрым, Ефек юлы 2022 елгы Дакарга әзерлек булып тора. Әлеге саатка менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең янәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Ремонт яки техника алырга планлаштырасызмы? Ашыгыч рәвештә акча кирәкме? Акбарс банктан төрле максатларга акчалата кредитка гаризаны онлайн биреп, 5 минут эчендә җавап алыгыз. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бар тик май азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең үҗде проектын мөрәҗәгать иткән көнне үк күрергә мөмкин. Данил мастер, телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бугылма Баулы Азнакайда аяз көн 27 градус жылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы, Алабугада аязучан болытлы һава температура 29 градус. Төньяктан Актаныш Агыржы Менделеевскида кояшлы, җылылык 28 градус. Төньяк көнбатыштан Парша Кукмара Болташта эссе 28 градуска кадәр жылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чупрәлдә аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, температура 29 градус. Чистай Нурлатмады Чирмешәндә кояшлы 28 градус жылы. Сезнең өчен янә бер мәгълүмат. Благир эшдару препараты аллергия билгеләрен бетерергә ярдәм итә. Беренче симптомнар күренә башлауга ук сусыз эчәргә кирәк. Благир төймәләре авызда эри. Сироп 1 яшьлек балалардан башлап аллергиядан ярдәм итә. Благир эшнең сихәте тәүлек буена җитә. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Мы беремся восстановить сустав даже на стадии некроза. Без операции, с помощью одного укола. Прямо сейчас запишитесь на прием в Доктор Ост за полцены. Доктор Ост федераль шилтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда аяз, көндез 28-30 градус жылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 41%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.